Ләбиб әфәнде, менә сез китап дип әйттегез, беләбез, сез китаплар да бастырасыз, чыгарасыз. Менә чираттагы китап ниндирәк булачак? Без инде күптәннән шулай хыялланып яшәдек, ничә еллар инде китап чыгарга. Инде аларның берничәсе әзерләнгән. Хәтта безнең теге шәхесләребезнең классик мәхәббәт әсәрләренә корылган хикәяләреннән генә дә әзер китап бар. Мәхәббәт шигырьләренә торган хикәяләреннән генә торган китаплар бар. Ләкин аның бер катлаулыгы бар, ул варислар мәсьәләсе. Варислар мәсьәләсе белән хәзер дөнья катлауланды. Безнең мөхиттә дип әйтик инде, әдәби мөхиттә, безнең гавамда, чөнки катлаулыклары бар, судлашу элементлары бар. Үзем белән дә булган очраклар булды безнең, фотографлар белән бәйле, фотографияләр белән бәйле судлар да булды. Шуңа күрә без инде шуның аркасында кайберләр тоткарланып тора, ләкин шуңа да карамастан, менә без Котатгу белекне чыгардык. Инде аның өчен бик нык җаны-тәне белән тырышкан Рифкать абый Әхмәтҗанов инде вафатта булып китте. Менә ләкин менә китапны чыгару җае чыкты да, аның варислары белән дә очраштык, уллары, кызы белән дә очраштык һәм алар белән дә инде килешеп, күпмедер түләү мәсьәләсен дә кайгыртып инде, һәм аларга журналлар бик, китап бирү мәсьәләләрен дә кайгыртып, китапны без ел без февральдә кулыбызга тоттык Котатгу бүлек китабын. Хәзер инде без инде аны рәхмәтле без тиешбез, әйтергә тиешбез, теге матди ярдәм күрсәткән өчен конгресска, безнең Бөтендөнья татар конгрессына, аларга, Шәех Разиевка, безнең Даниш Шакировка рәхмәтләребезне җиткерәбез. Һәм әле инде без дәвамлы булыр дип менә ышанып, шуның белән әле яши башладык. Һәм быел конгресс тәкъдим иткән иде Дастаннар җылы дип. Менә без инде дастаннар әзерләдек. Алла бирсә, Шура батыр дастаны безнең кулыбызда. Һәм тагын әле икенче тагын бер ике дастан өстәрбез дип торабыз, карарбыз ансын сөйләшеп. Бүген шул турыда сөйләшү булырга өметләнә. Тагын безнең журналны игътибар итүче карап бара торганнар. Без бик кызыклы көндәлекләр бастырып киләбез. Без инде аның басылыбрак күпмедер дәрәҗәдә басылып чыккан Бакый Урманчы көндәлеге, ләкин беркайда да басылмаган, мисал өчен, Миркасыйм абый Госманов көндәлекләре чыгып килә. Аннан соң без бик озак ел вакытлар бастырдык Мирхәйдәр Фәйзинең, безнең Галиябану, атаклы Галиябануны язган Мирхәйдәр Фәйзинең көндәлеге. Анда менә мин гел күңелемә шул Мирхәйдәр Фәйзи дисәм, шул көндәлек дисәм, нигәдер кино күз алдына килә. Әгәр дә Мирхәйдәр Фәйзинең язмышы турында, аның тормышы турында кино төшерергә торып килсә, менә аның көндәлеге әзер сценарий. Әзер сценарийлар анда бик күп. Бөтенесен төшеп сурәтләгән, бөтен әйберне нәрсә күргән, ат белән барганда да, кайда барганда сурәтләгән. Менә безнең хыял ул 1000 бит булыр иде компьютерда, минем китабы әзер, китабы әзер инде. Ләкин анда юк, мине бастыру мөмкинлеге булмаска мөмкин. Ләкин яртысын хотя бы 500-не генә чыгарып булса дигән, менә шушы Котатгу белек форматында, китабы форматында безнең ниятебез бар. Мирхәйдәр Фәйзинең көндәлеген менә беренче чиратларда чыгару, шушы дастан һәм шушы. Бик зур рәхмәт, Ләбиб абый. Менә бу Котатгу белекне бер гыйлемгә илтифатлы бер кеше әйтте. Мин аның чыгуын 5 ел көтеп алдым, диде. Ул аны рәхәтләнеп сатып алган, хәзер башкаларга өләшеп йөри. Рәхмәт сезгә, уңышлар, исәнлектә. Рәхмәт.